Чын-чынлап тәухидне тормышка ашыручы кешеләрне «Ла илаһа илляллах» шәһадәт нәмәсенә чакырырга тиеш. Син тәухиддә шикләнәсеңме? Тәухиддә шикләнүче кеше кәфер булып санала. Шулай булгач, нигә соң без кешеләрне тәухидкә чакырмыйбыз? Кем дә кем тәухиддә 1% та шикләнми икән, ул аңа чакырырга тиеш. Шәриғәт хөкемнәрен чыгару зур галимнәрнең вазифасы. Ләкин кешеләрне тәүхидкә өйрәтү, тәүхидкә чакыру, ширектән кисәтү һәрбер кешенең олы вазифасы булып тора. Чын-чынлап тәүхидне тормышка ашыручы кешеләрне тәүхидкә чакырырга тиеш.